Менә бүген безнең бөек кунагыбыз мәчетебездә, җәмәгатебездә, кунакларыбыз каршында безнең бөек алимыбыз, Аллама дип әйтсәк дә дөрес, тарих, милләт буенча бөек илми дәрәҗәләргә ирешкән, бөтен дөньяга, татар дөньясына һәм татар дөньясына гына түгел, бөтен илми фән аләмендә, дөньясында мәгълүм, мәшһүр, мәгъруф булган шәхес безнең зур остазыбыз Дамир әфәнде Исхаков. Менә без анарга шөкранәләребезне, рәхмәтләребезне белгезәбез, чөнки чакыруларыбызны кабул итеп килде. Безне тәшриф кылды, хөрмәт кылды. Аллаһ Тәгалә аны хөрмәтләсен. Тагын да динебезгә, милләтебезгә, өммәтебезгә, безнең тарихыбызга, безнең мәдәниятебезгә, бөтен татар халкына тагын да файдалы хезмәтләр күрсәтергә Аллаһ Тәгалә анарга хәерле иҗатлар насыйп итсен иншаллаһ. Дамир әфәндегә сүз бирәбез. Җәмәгать, монда татар тарихын билгеле кыска гына вакытта сөйләп бетереп булмый. Мин үзем тарих институтында эшлим, Татарстан Фәннәр академиясының. Без инде 7 китаптан торган, һәр китапның калынлыгы 1000 бит. 7 китаптан торган татар тарихын язып чыктык. Әле шуннан соң да эшләр бик күп калды, шуңа күрә кыска итеп сөйләү бик җиңел булмас. Әмма мин сезгә кайбер әһәмиятләр белән әйтеп китәргә уйлармын. Билгеле, менә ул тарих турында сөйләшкәндә сез шуны истән чыгармаска тиешсез. Татарлар бик таралып урнашкан милләт. Сезне яшәгән якны битендә әйтәләр Мишәрләр дип, анда әле бар Касыйм татарлары, бу якта Казан татарлары, аннан соң бара бит әле Әстерхан татарлары, Урал буе татарлары, Уралның теге ягында Себер татарлары бар. Булар барысы да татар. Без әле генә булып кайттык 2 тапкыр Алтайда, икенчесендә миңа Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов белән бергә барырга туры килде. Анда хәзер Алтай Республикасында яшәгән халык паспорт буенча языладыр, Алтайлы дип, исеме шулай инде. Әмма гади халык белән сөйләшкәндә сорасаң, сез кем дип, алар гади халык сиңа әйтә, без татар кешеләре диләр. Аларның хәзер исемнәре үзгәргән, әмма элегрәк вакытта шулай татарның кисәкләре булганнар. Алтай Республикасында күрше Хакас Республикасы бар. Хакас Республикасында гади халыктан сез шуны ишетә аласыз. Без элек татар булганбыз дигән. Үз вакытында татар исемен йөрткән халык ул Көнбатыш хәзерге Монголиядә дә яшәгән, Алтай тауларында яшәгән һәм Көньяк Себердә дә яшәгән. Аннан соң акрынлап шуннан күчеп чыга башлаган. Бу Идел буйларына һәм аннан да Көнбатышка киткән. Бу саның Алтын Урда чорында булган билгеле, ләкин кайбер төркемнәр аннан алдаракта чыкканнар. Сез беләсез инде, ишетеп безнең укып та беләсезләр, безнең борынгы бабаларның берсе болгарлар. Болгарлар буенча сакланып калган тарихи мәгълүматлар теге Болгариягә китеп, шунда калган болгарлардан. Аларның үз вакытында ханнары булган, Аспарух. Шул Аспарух ханның нинди кабиләдән икәнлеге турында тарихи мәгълүматлар бар. Аның кабиләсенең исеме булган Дуло. Бу исем хәзерге рус шәһәре Тула шәһәренең исемендә сакланган. Әмма сез Алтайга барсагыз, Алтайда, Алтайның төньягында яшәгән төркиләр арасында бар Телеут һәм Телингит дигән төркемнәр. Бу ике сүзендә тамырында шул ук Теле, Дуло, Тула дигән атамалар ята. Димәк, болгарлар да шул Алтай ягыннан чыккан булганнар. Алар теге борынгырак замандагы төркиләр, элегрәк чыкканнар, аннан соң теге Алтын Урда чоры төркиләре соңрак чыгып киткәннәр. Менә сезнең якта яшәгән татарлар билгеле күпчелеге Алтын Урда чорында шунда калганнар. Сез беләсез, анда Наравчат шәһәре булганлыгын да ишеткәнегез бар. Ул Наравчат шәһәре бик әһәмиятле шәһәр булган. Аны әле хәзердә бик бәйләп бетермиләр, чөнки анда акча сугылган. Алтын Урда чорында акча сугылган урыннар алар күп булмаган. Болгар, Кырым, Сарай шәһәрендә алтыннан башкасы Наравчат. Шуңа күрә акча сугылган шәһәр ул зур һәм әһәмиятле шәһәр булган. Әмма
ишетеп беләсез, анда шушы Алтын Урда татарлары булганча да төркиләр яшәгәннәр. Ул төркиләр, мин уйлыйм, сезнең җирдә яшәгән төркиләр шактый катлаулы, килеп чыгышы буенча төркем булганнар. Мишәр дигән атаманың шулай үзенең тарихы бар. Мин сезгә ике сүз белән әйтеп китәм. Беренчедән, Мишәр дигән исем каян килеп кергән? Менә элекеге Касыйм шәһәренең исеме, Касыйм, русчада аталган Мишерский городок дип. Мишәр шәһәре. Һәм анда хәзер дә бар әле, ул русча языла. Анда бар бик зур шундый урманнар һәм сазлыклар, Мишерская низменность дигән урын. Бу географик атама. Әмма аның төбендә ята торган исем Мишера. Мишер. Ул чынлыкта төрки сүз түгел. Галимнәрнең фикере буенча, ул сүз тугандаш хәзерге венгрларның үз атамасы белән. Венгрларның исемнәре Мадияр. Алар да әйтәләр Маджар дип әйтәләр. Татарлар венгрларга хәзердә Маджар дип йөртәләр. Менә бу нәрсә дигән сүз, анда бер заманны венгрларның бабалары да яшәп яткандар. Мин уйлыйм, бер өлеш аларның шунда калган, сыгыннан болгарлар белән кушылганнар шунда. Бу угор халкы булып чыга бит инде. Фин-угор халкы. Шуңа күрә Мишәрдән формалашуында угорларның катнашуы бар. Аны менә сез бәлки аны бик белеп тормыйсыздыр, әмма менә Сергәш якларында элекеге вакытта татарлар арасында булган аюлар белән йөрүче һәм аю биетүчеләр булганнар. Бу тарихи документларда сакланган. Менә аю белән йөрү ул аларның калган бик борынгы угор бабаларыннан. Чөнки менә бу хәзерге хан һәм мансиларда аюлар изге хайван санала. Алар аңа һаман да табыналар ул хайваннарга. Бу бик борынгы заманнарда булган. Шуңа күрә сезнең формалашуыгызда беренче катлам булган инде ул шушы болгарлар һәм аларга кадәр яшәгән венгрларның калдыгы угорлар. Ягъни Мишәр кабиләсе. Мишәр затыннан булган төркемнәр. Әмма менә без күптән түгел бер бик кызык эксперимент үткәрдек. Ишетеп беләсездер бәлки, Кытай дәүләтендә бер территория бар, атала Ишке Монголия дип. Анда монголлар яшиләр, әмма Кытай дәүләте эчендә. Аларның бар үз автономиялары. Кытайдагы монголларның саны, Монголиядагы монголларның саны караганда күбрәк. Менә без шул Ишке Монголияда галимнәр аркылы таптык 400 кешелек татар кабиләсенең калдыгын. Алар хәзер монгол телендә сөйләшә, әмма беләләр, аларның бабалары татар булганнарын. Шулардан без алып кайттык генетик материал һәм шуны Америкага җибәреп ясадык анализ. Бу татарлар кемгә охшаганнар хәзерге татарларга, Ишке Монголиядагы. Бик кызык нәтиҗә килеп чыкты. Беренче охшашлык Сибир татарларына, икенчесе Мишәрләргә, Ульяновскка, андай Мишәрләргә. Бу нәрсә дигән сүз, сезнең бабаларның күп өлеше чынлыкта Алтын Урда чорында шул Монголия ягыннан чыккан татарлар Алтын Урда татарлар белән бәйле булып чыга. Бу кызык әйберләр. Һәм аны башкача да исбатларга була. Мин үзем дә сезнең якларда күп эшләргә күрә әйтә алам. Анда мәдәниятдә, телдә сакланган материаллар һәм тарихи материаллар барысы да шуны раслый. Анда хәтта менә кайбер конкрет әйберләрдән табып була аны. Мин сезгә бер генә мисал китерәм. Бер вакытны Саратовта мин эшләгән вакытта архивта 19-нчы йөздәгә каралган бер архив материалында мин таптым. Саратов ягында яшәгән татарлар үзләрен атаганнар без Кыпчак нәселеннән дип. Мин моңар бик аптырадым, чөнки Кыпчаклар бик күп заман элек булганнар һәм татарлар гадәттә без Кыпчак нәселеннән дип әйтмиләр үзләрен. Менә килеп чыкты яңа тагы бер әйбер, минем аспирант эзләп тапты бер шәҗәрә. Ул Касыйм ханлыгы белән бәйле. Һәм шул Касыйм ханлыгына бәйле шәҗәрәдә күренә. Кырымда булган Кыпчаклар һәм алар Улы Мөхәммәд белән бергә күчкәннәр сез яшәгән урыннарга. Һәм Касыйм ханлыгында калганнар, соңыннан Казан ханлыгына кергәннәр. Бер төркем Кыпчаклар. Димәк, менә бу Кыпчаклар Алтын Урда татарларының берлеше, алар сезнең составка кергән булып чыгалар. Менә шулай бер шарт белән берсе сүтә башласа, татарның халык буларак барлыкка килүе бик катлаулы булып чыга һәм аны 1-2 сәгатьтә генә сөйләп бетереп булмый чынлыкта. Ләкин без шуны истә торырга тиешбез. Безнең татар дигән атама, ул бик борынгы атама.
Һәм аны кай вакыт әйтәләр, сезгә руслар кушканнар дип әйтүчеләр бар. Безгә татар дигән исемне беркем дә кушмаган. Ул безнең борынгы бабалардан килгән исем. Чөнки татар дигән төркемнәр, 9 татар дигән исем, 30 татар инде борынгы төрки каханлык вакытында да, ягъни 7-8 гасырда һәм хәтта аннан алдыда булган, һәм ул исем шул Үзәк Азияда булган ташларга, эпитафия ташларына язып калынган. Безнең бабаларның исемнәре борынгы исем. Һәм ул татар дигән төркемнәр шул гел Алтай тирәсендә яшәп, аннан соң шунда калганнар. Менә Алтай монголлар килә алдыннан Алтайда бик зур төркем булган. Аның исеме Найман. Ул монгол сүзе 8 дигәнне аңлата. Һәм менә минем дус галимнәр эзләп таптылар. Ул Найман дигән исем шулай ук татарның берлешен күрсәткән кабила исеме. Ягъни менә бу хәзерге Көнбатыш Монголияда, аннан соң Алтай якларында, хәтта Иртыш ягында яшәгән төркемнәр, алар татар белән бәйле булганнар. Шуңа күрә монголлар һөҗүм итә башлагач, дәүләт төзеп, алар шушы төркиләрне үзләре алып киткәннәр һәм безнең бабалар шул вакытта Урта Идел буйларына килеп чыкканнар. Дөрес әйтергә кирәк, менә бу Алтын Урда ешкан вакытта анда монголлар сан ягыннан күп булмыйлар. Алар яулап алуда катнашалар, соңыннан күбесе кире кайтып китә. Монда күбрәк кала төрки төркемнәр. Хәзер шушы мәсьәләгә бәйләп мен сезгә бер-ике әйтеп китәргә уйлыйм, татарларда исламны кабул итү мәсьәләсен. Гадәттә бездә гел басым ясап әйтәләр, безнең бабалар исламны бик иртә кабул иткәннәр. Болгар чорында, ягъни 922 елны Ибн Фатлан килгән вакытта дип. Бу дөрес. Шундый да безнең бабалар исламны иртә кабул иткәннәр, ләкин татарның бабалары исламны бер генә тапкыр кабул итмәгәннәр. Әле ким дигәндә тагы 2 тапкыр исламны кабул итү була. Чөнки Болгардан башка мен сезгә әйттем, Кыпчаклар катнашканнар татарларның формалашуында, һәм аннан соң катнашалар Алтын Урда вакытында башка төркемнәрдә. Менә аларда исламны кабул итү соңрак була. Кыпчаклар турында шул билгеле. Төньяк Казакстанда яшәгән кыпчакларның берлеше, аларның чын исемнәре Кимак. Алар хәзерге менә Төркстан шәһәре урыннарында булганнар. Бәлки ишеткәннәр Әхмәт Исаби шул тирәләрдә яшәгән. Һәм менә шушы төркем исламны кабул итә 11 гасырда. Ягъни монголлар килгәнче кыпчакларның берлеше мөселман булганнар. Әмма төп төркем менә Алтын Урда яшәгән, Алтын Урда татарлары исламны кабул итә фақат тик 14 гасырда гына. Ну, процесс башында 13 гасырда, ахыргача алар мөселманга әйләнәләр 14 гасырда. Менә бу әһәмият нәрсә? Шуңа күрә мин беразга тукталып китәргә уйлыйм. Сез дини гыйлем белән шөгыльләнү вакытта ишетеп беләсез, безнең бабалар әле күптән түгел һәм элек тә гел йөргәннәр укырга Бохара ягына. Берегезне уйлап карагыз юкмы? Ни өчен алар йөргәннәр Бохарага? Башка урыннарда бар бит. Арабстан ягына барырга булган укырга, Төркиягә барырга укырга булган, ләкин безнең бабалар бик яратып йөргәннәр Бохарага барганнар укырга. Аның сәбәпләре бар һәм ул бик кызык. Мондый нәрсә ачылды тарихта караганнан соң, монголлар Урта Азияга һөҗүм иткән вакытта Урта Азияда булган бер көчле дәүләт, аның хәзерге урыны Хорезмда, Ургелиш дип әйтәләр. Ул хәзер Үзбәкстан җирләрендә. Менә шул Ургелишта булган шушы дәүләтнең баш каласы һәм бу көчле дәүләт булган, әмма шушы көчле дәүләт шул вакытта алып барган каты сугышлар Багдад халифаты белән. Багдад халифаты белән дошман булу сәбәпле монда нәрсә килеп чыга. Монголлар һөҗүм итә башлагач, Багдад халифе үзенең аның менә элемтә булган төрле урыннарда утырган мөселманнарга боерык бирә. Хорезм шах дәүләтен бетерү өчен монголларга ярдәм итәргә, шәһәрләрне алырга Хорезм шахлар дәүләтендәге. Һәм бер төркем мөселманнар монголларга шәһәр капкаларын ачалар Урта Азияда. Аңа карап кына Багдад халифасын саклап калалар, монголларны барып үтерәләр, барып җитеп Багдадка. Әмма шушы шәһәр капкаларын ачкан мөселманнар Урта Азиядагы монголлар белән дуслашалар. Аларның әйләнә союзникларына. Һәм шушы мөселманнар әкрен-әкрен генә монголларны исламга кайтара башлыйлар. Шуңа күрә беренче монголларның төркеме
инде Берке хан заманында, ягъни 1260 елларда ук ислам кабул итә башлый. Менә Үзбәк хан вакытында, бу инде 1312 елдан башлап, бу Урта Азиядан килгән мөселманнар монда сарай тирәсендә йогынтысы көчәя башлый. Һәм иң кызыгы шунда, бу Әхмәт Ясави тарафдарлары Ясавия тарикатының вәкилләре булганнар. Һәм аларның үзәге хәзерге Төркстан шәһәрендә булган. Бу хәзер Казакъстан территориясенә туры килә Төркстан шәһәре. Менә шуңа күрә безнең бабалар шундан исламны кабул итү сәбәпле 14 гасырда соңыннан да шунда йөрергә тырышканнар. Чөнки безнең тарикат шул ук Ясавия тарикаты кешеләре булганнар безнең бабалар. Ислам тарикатлары ягыннан. Соңыннан 16 гасырда Накшбандия тарикатына әйләнгән, шул ук тарикатның дәвамы ул, Ясавия тарикатының дәвамы. Һәм безнең бабалар хәтта саклаган документлар бар. 19-нчы йөздә анда барып, шундагы имамнардан укып, хәтта алганнар сертификатлар белем турында. Һәм гадәт буенча шуңа күрә безнең имамнар хәзер дә шул якка барып укырга йөриләр дә Совет эшләре бетер алдыннан да. Аны Бахара дип, анда әһәмиятле урын дип шул якка йөрергә яраталар иде. Бу безнең бабаларның исламны кабул итүенең тарихы белән бәйле. Һәм чынлап та андагы ислам безгә туры килә. Һәм хәтта безнең Казан ханлыгында булган, Касым ханлыгында, Кырымда булган ислам җәмгыятенең җитәкчеләре булган сәйидләрнең берсенең исеменә сакланган Кул Шәриф мәчете шуның исеменә аталган. Шул сәйидләрнең шәҗәрә очлары шул Урта Азиядагы Әхмәт Ясави тарикаты кешеләренә барып ташалар. Мин ул турыда аерым китап язганым бар, шуңа күрә алай берне өйрәндем, беләм. Һәм аларның шушы ук сәйидләрнең калдыклары Урта Азиядә хәзер дә бар, исән саулар. Анда сәйид һәм шәйхләр биртелгән төркемнәрнең шунда эшләре туры килә. Себердә шул ук хәл, Себердәгеләр шулай ук исламны шуннан кабул иткәннәр һәм элемтәләре булган 16 гасырда хәтта Бухарадан, Ургәништән анда шәйхләрнең килеп исламга өйрәтүләре турында мәгълүматлар бар. Бу фикердән төгәлләү өчен шуны әйтәм, кайбер урыннарда татарлар исламны шактый соң кабул иткәннәр. Мәсәлән, Себер татарлары исламны кабул иткәннәр, тип массасы белән 16 гасырда гына. Шуңа күрә Себер татарларында сәер генә гадәтләр бар. Берсе мин үз күзем белән күрдем, менә аны сөйлим. Тобольск тирәсендә, хәзерге Төмән өлкәсе, анда бер төркем татарлар бар. Алар әле Тобольскдан төньякка сазлыклар арасында яшиләр, Сос татарлары дигән Себер татарлары. Мин шунда бер авылда экспедиция булган вакытта әбидән сорадым, карттан әбидән. Әби, сездә бар икән курчаклар. Аларның булган шундай табына торган чүпрәккә ясаган курчаклары минем ишеткәнем бар иде. Хәзер әби миңа карады, бер инде курчак та юк, без мөселманнар диде. Шуннан соң ул сыер савырга чыгып китте. Аның диванда йоклап яткан улы күзен ачып карады, әйтте: "Әбинең курчагы бар", диде. Шырма башында тегендәсте. Ул аңар бутка ашатып тора. Хәзер бу бит мөселман түгел, мөселманлык булмый. Хәзер кергәч мин әбидән сорыйм: "Әби, курчагыгыз бар икән бит?" Ул миңа карады: "Булса ни? Аның исламга катнашы юк. Ул инең иясе", диде. Шуннан соң иштәгенә уйлап куйдым, иясе бездә дә бар бит ул. Аның мондай теге чүпрәк кыйммәте генә юк. Әмма ул теге каядыр бар кебек безнең әбиләрдән калган шундый сөйләмнәр бар. Булар исламны соңрак кабул итү сәбәпле, аларда менә шундай бер формасы сакланып килгән булган. Шундый гайбер казакларда да булган. Аны минем укыганым бар. Казаклар күчмә халык булган вакытта арбаларына шуны салып биргәннәр шул курчакларда. Ягъни менә безнең бабаларның кайберләре исламны соң кабул иткәннәр. Шундый ук әйберләр бар. Новосибирск тирәсендә яшәгән татарлар исламны соң кабул иткәннәр. Хәтта кайберләре 18 гасырда кабул иткәннәр исламны. Һәм менә аны яталарында Барабат татарлары дип, булар Новосибирск ягында яшәләр. Барабат татарлары исламны кабул иткән вакытта анда хәзер мәгълүм мишәрләр арасында чыккан имамнар катнашканнар исламны аларга җиткерү эшендә. Бу инде безнең бабалар соңрак эшләгән эшләр. Менә шуңа күрә теге кай вакытта безнең абзылар яраталар инде. Булгарда гына без 922 елда кабул иттек тә шуның белән вәссәлам без мөселман булдык дип. Әмма ул тарихи процесс алай гади генә бармаган. Исламны әкрен-әкрен генә кабул иткәннәр, кайбер урыннарда иртәрәк, кайбер урыннарда соңрак. Шуңа күрә аның һәрбер урында исламның җирле үзенчәлекләре бар.
Менә шул исәптән мин сезгә әйтеп китәргә уйлыйм. Бездә бит шактый да күп бар, сезнең ятта да бар ул, изгеләр күмелгән җирләр. Кайбер урында конкрет исемнәрне атыйлар, кайбер урыннарда бик ачык билгеле түгел исем. Андый урын Болгарда да бар, беләсезме, кем Болгарда булганы бар, анда изгеләр күмелгән урыннар бар. Ләкин мин шулай дип әйтергә уйлыйм, безнең татарлар бер вакытта да чишмәгә, тауга табынмыйлар. Әгәр булар килеп намаз укыйлар икән, ул шунда күмелгән шәхес хөрмәтенә. Менә ул шуңа күрә безгә изгеләр күмелгән урыннарны яхшы белергә кирәк. Ул менә Татарстан буйларында, Татарстан шикләрендә шундай 200-гә якын урын бар. Астрахан ягында 40-ка якын, Себердә, Төмән өлкәсендә 80-га якын шундай урыннар бар. Менә мин сезгә бер сорда сөйләп китәм, кыска гына, шуннан аңларсыз нәрсә турында сүз бара. Менә ишетеп беләсез инде, монголлар килгәнче Болгар дәүләтенең башкаласы хәзергә Биләр шәһәре урында булган. Биләр теге Алексеевск ягында инде шул тирәдә. Но шунда изгеләр чишмәсе бар анда, шундай бер урында, ишетеп беләсез, анда барып акча да ташлый халаганда, анда чуашлар да, руслар да акча ташлап китәләр анда. Анда бер чишмә дә бар шундай. Һәм шунда күмелгән шәхес турында мәгълүмат сакланган. Аның исеме билгеле, Мәлүм Хуҗа. Анда аның кабере дә булган һәм 17-нче гасырда анда хәтта таштан ясалган мавзолей да булган. Ул мавзолейны саклаучыларның язган бер хатлары сакланган. Ул мавзолей соңыннан җимерелеп төшкән, әмма урыны билгеле. Менә мин тикшереп карадым, кем булган бу Мәлүм Хуҗа. Ул бик кызык нәтиҗә килеп чыкты. Ул шәхеснең шын исеме Балын. Теге Б һәм М хәрефе күчә теркетеләләрдә. Аның ул Бәк булган, Балын Бәк дигән. Һәм бук булып чыкты. Бабасы 13-нче гасырда яшәгән, мин сезгә әйткән Көнчыгыш кыпчакларының бер тармагы. Алар исламны иртә кабул итү сәбәпле монголлар белән бергә килеп, монда шушы Татарстанның хәзерге Көнчыгыш районнарында исламны көчәйтүче бер төркем булган. Шуңа күрә халык аның исемнәрен саклап калган һәм шул шәхесне күмгәннән соң анда шул шәхесне искә алырга, хөрмәтләргә йөргәннәр. Анда мәгълүматлар бар. Башкортстан ягыннан, Татарстаннан анда 200-300 кеше килеп, шунда намаз укый торган булган, шул шәхеснең хөрмәтенә. Ул теге шушы исламны алып килүчене онытмас өчен укыла торган дагалар укылганнар анда. Без Себердә шундый укны күрәбез. Себердә бар айрым зиратлар, аларны ертәләр башкалардан аерылып Астана дип. Гадәттә Астанада була бер кабер. Ул кабердә күмелгән шәхесләрнең исемнәре билгеле. Һәм аларның исемнәрен карый башласаң, анда Җамалетдин Руми да искә алына, Әхмәт Ясави да искә алына. Һәм башка менә шу Ясавия тарикаты белән бәйле Урта Азиядан чыккан шәйхләр искә алына. Ул ни өчен килеп чыккан? Мин сезгә әйттем, 16-нчы гасырда Урта Азиядан Себергә мөселманнар килә башлагач, алар кайбер иске урыннардан, мәсәлән, Төркстан ягыннан алып килгәннәр, элек шушы атаклы шәйхләр күмелгән җирдән бер кисәк җирне һәм яңа урынга шуны салатырган булганнар. Һәм санаганнар, шушы элек урында яшәгән шәйхның рухы шул җир белән монда килә. Кеше күмелмәгән булса да, шул кешенең исемен атап монда сыгынган мөселманнар җылып шуның хөрмәтенә дуа укый торган булганнар. Һәм теге ислам килеп кенә кергән вакытта барлыкка килгән монда бер җәмгыять. Һәм ул шулай җәмгыять намаз укый, бер-берсен белән бергә аралаша, әкренләп исламны көчәйтеп барганнар. Менә шул урыннар хәзер атала Астана дип, анда халык бүген дә шундый җыелып, алар хөрмәтенә намазны укыйлар. Һәм анда үзенә күрә аш кебек эшләүдә була. Бу мин уйлыйм исламны таратуның бер усулы. Теге соңрак заманда, әле авыррак булган вакытта, мөселманнар әз булган вакытта шундый усулларны да кулланырга мөмкин булган. Без монда юлда килгәндә мин алып килүче егет белән сөйләшеп килдек. Ул сез үзегез беләсез, Совет чорында атеизм булган вакытта безнең өчен бик әһәмиятле булды. Өйгә җыелып ашлар үткәр. Аш уккан вакытта беләсез инде дога укыла. Һәм ул исламны сакларга ярдәм иткән Совет чорында. Менә ул элекке заманда шундый усуллар булган. Теге әкренләп мәчетләр төзелә башлаган вакытта гына исламны көчәйтү өчен җыелып бергә-бергә фикер алышып,
һәм теге элеккеге буыннарны искә төшереп, ислам юлы буенча баручылар ул шушы Көнбатыш Себердә дә булганнар. Билгеле, менә әгәр дә шушы шәхесләр артына барып карасак, күп изгеләр күмелгән урыннарда шундый шәехләрнең каберләре чынлыкта. Булгарда сез беләсез инде анда исламны беренче алып китүче табигыннар күмелгән урыннар дигән бар анда шундый урыннар. Кайбер урында башка шәхесләр дә бар. Менә сезнең әгәр дә моннан Казаннан ерак түгел 40 километрда бар Иске Казанның калдык урыны, Иске Казан шәһәренең. Шуннан ерак түгел Айша дигән авыл бар. Анда берсе урыс Айшасы, берсе татар Айшасы. Işte беләсез инде. Һәм шул Айша авылы янында анда Айшаның һәм тагы берничә шәхеснең күмелгән урыны билгеле. Ләкин менә хәзер безнең халык оныткан инде, анда халык анда һаман да килеп аларны искә ала. Мәсәлән, бер Хаҗи мулла искә алынды. Аларның кем икәнлектәре онытылган, әмма алар бик әһәмиятле шәхесләр. Мен сезгә әйтеп китәм, булар кем хөрмәтеннән монда намаз укыла. Әгәр дә шушы проблема артыннан барып карасагыз, бик кызык нәрсә ачыла. Аксак Тимер Булгарны алу алдыннан Булгарда хан булып торган кешенең исеме билгеле Габдулла хан дигән. Ул татарларның тарих чыракларында бар. Габдулла хан Аксак Тимер шәһәрен алган вакытта Булгарда шунда үлә. Ләкин аның берничә баласы исән кала, һәм алар Аксак Тимер кулына эләгәләр. Ике баланы болгарлар качырып өлгерәләр шушы Булгардан Иске Казан урынына эшкә, урманнар арасына. Аларның исемнәре Алтынбәк һәм Галимбәк булган. Алар Иске Казанга нигез салучылар булып сырылды. Ләкин шушы ике Алтынбәк һәм Галимбәкнең сеңлесе Айша исемле һәм Шиюнә бәк дигән тагы бер әнисе Аксак Тимер тарафыннан алып кителә әсирлеккә. Алар Аксак Тимер үлгәнче Самаркандта яшиләр һәм Аксак Тимер үлгәч анда әсирлеккә эләккән кешеләрне өйләренә кайтаралар, ватаннарына. Шул вакытта Айша бикә һәм аның бергә Шиюнә бәк кире кайтып китәләр. Һәм алар аннан Иске Казан янына баралар да, шунда Айша бикә шушы Галимбәкнең хәрби җитәкчесенә, аның исеме Хаҗи мулла булган, кияүгә чыга. Менә булар данлыклы нәселдән булган шәхесләр, дингә дә мөнәсәбәтләре булган, чөнки алар монда мөселманлык кичәткән шәхесләр, Булгардан чыккан, алар Иске Казанга нигез салучылар, һәм шунда беренче яшәүчеләр. Менә шуларның каберләре шунда саклана, һәм халык шуларның кем икәнлеген онытса да, ул урынга гадәт буенча шунда намаз укырга йөргән, чөнки ул бабаларны искә төшерү һәм теге тарихны ялгау әйберсе булган. Менә шуңа күрә безгә, мин сезгә ни өчен сөйлим моны, изгеләр күмелгән урыннар турында безгә теге онытырга ярамый. Белергә тырышырга кирәк, анда кемнәр күмелгән, һәм тарихы нинди. Ул менә кай вакытта сез үзегез дә күргәнегез бардыр, Булгар шәһәрендә торган теге Җәмигъ мәчет урынында анда бер басып тора торган манара багананың калдыгы бар. Шунда хатын-кызлар шуның тирәсендә басып әйләнәләр. Анда ярык акча да кыстырырга тырышалар. Әйтәләр анда ярдәм итә, бала табырга ярдәм итә дип анда шул нәрсәне. Билгеле, ул чынлыкта безнең бабаларның шул мәчеттә булган зикр әйләнүеннән калган гадәт. Суфиларда булган шундый зикр башкару, ул теге мөселман илләрендә хәзер дә бар. Әмма татарда ул соңыннан онытылган, әмма әле һаман да башта нәрсәләр калган шундый. Менә безгә шунда барып бер әйләнеп чыгыра кирәк икән дигән. Аның төбендә башка бер ята. Шуңа күрә мин бабайларга сөйләгәндә сезгә ни өчен сөйлим? Безнең үзебездә булган исламга шулай ук тарихи яктан карарга кирәк. Без теге мөселманга беркем дә әйләнмәгәнбез. Безнең бабалар озак вакытлардан бирле исламны кабул итеп, кайбер үзебезнең гадәтләрен дә кушып элеккедән калган, монда барлыкка китергәннәр үзебезнең үзенчәлекле ислам гадәтләрен һәм аны белергә тырышырга кирәк, нәрсәнең кайдан барлыкка килгәнлеген. Шушы сюжетка бәйләп тагы бер нәрсә әйтәм сезгә, барыгыз да беләсез, бу безгә барыгызга килә торган нәрсә. Безнең кемдә булса үлгәннән соң беләсез, татарда гадәт буенча 3-се, 7-се, 40-ы елы да билгеләнә, кай вакытта 52-се билгеләнә, кайбер төркемнәрдә билгеләп үтү гадәте бар. Моны тикшереп караучылар әйтәләр, бу мөселман гадәте түгел дип. Хәлбуки башка карашлар да бар. Мин уйлыйм, моны бу борынгыдан калган гадәт һәм
төркиләрнең борынгы тарихы белән бәйле дип. Аннан чынлап та мөселманлыкка турыдан-туры катнашы юк, минем фикер буенча. Һәм миңа бер казах галиме моны нәрсә сөйләгәне бар. Ул үз вакытында бердән-бер тапкыр ишеткән карт бер 100 яшьлек казахтан шундый аңлатма. Ни өчен шушы даталарны билгеләп үтәләр? Бу бабай булай дип аңлаткан галимгә. Ана карынында бала формалашкан вакытта ул 3-се, 7-се, 40-ы һәм бераз соңрак та үзенә күрә сыйфат ягыннан үзгәрешләр үтә. Карындагы бала. Һәм төркиләр уйлаганнар, кеше үлгәннән соң ул үлгәч инде сүтлә башлый кире якка, юкка чыгу процессы бара. Һәм менә шул юкка чыгу процессын алар соңыннан билгеләп үткәннәр шушы даталарга бәйләп. Билгеле моның исламга катнашы юк чынлыкта, ләкин ул татарның борын гадәте булгач, безнең татар исламына кирип калган. Ул бездә хәзер исламнан аерылгысыз. Шуңа күрә кай вакытта безгә теге чиста исламны яратучылар бу кирәк түгел диләр, әмма ул безнең милли гадәт. Безгә шуңа күрә аны безнең галимнәребез Риза Фагырдиновтан, Шәһабетдин Мәрҗәни дә аерганнар. Ислам белән бәйле әйберләрне һәм милли. Кайнасырда милли гадәтләр язып калдырганнар. Кайсы нәрсә белән бәйле. Безгә дә шуңа күрә аңа аерып карап белергә кирәк. Без бит мөселман булгач гарәпкә әйләнмибез. Без татар булып калабыз барбыз. Шуңа күрә безнең татарның үзенең борынгыдан калган шараулары, йолалары да бар. Гарәпләрнеке аерым, безнеке аерым. Чөнки ана ул бит җен бәриләр дигән нәрсәләр аны Тукайда бар, борынгыдан калган нәрсәләр дип. Ләкин аның бердәшле безнең ата-бабалардан калган нәрсә, бердәшле гарәпләрдән кергән әйбер. Бу әйберләргә шуңа күрә безгә күзне ачып карарга кирәк һәм үзебезнең татар икәнлекне онытмыйча, мөселманлыкны югалтмыйча, икесен икедә сәйеп карарга кирәк. Алар чынлыкта исламга каршы килмиләр. Әгәр сез Кавказга барсагыз, Кавказда безнекедә караганда күпкә артыграк шундый гадәтләр күрә аласыз. Исламга бөтенләй катнашы булмаган, ләкин алардагы милли гырыф-гадәт буенча теге гадәткә кирип киткән әйберләр аларда бик күп артыграк безнекедә караганда. Мен шуңа күрә уйлыйм инде, ул һәрбер мөселман булган кеше ул укып тапканны да, аннан соң укучылар аркылы белгән әйберләрен дә мөселманлыкка катнашы булган, яхшы аңларга тиеш һәм үзебезнекеләрен дә онытмыйча алып барырга тиеш. Менә кай вакытта сез беләсез, килеп чыга гауга, быел да чыкты шундый. Сабантуй үткәрмәскә кирәк дигән тавышлар ишетелә. Сабантуй беренчедән бөтен җирдә дә юк элек. Ләкин билгеле Сабантуй исламга кагылышлы бер түгел. Һәм хәтта 19-нчы йөздәге безнең имамнарның кайберләре Сабантуйга каршы чыкканнар, чөнки анда исламга ярамаган гадәтләр булган Сабантуй вакытында. Без бит инде милли бәйрәмнән башлата алмыйбыз. Ул безнең үзебезнең татарның җисеменең бер өлеше. Ләкин исламга бәйле түгел бусы. Мин уйлыйм, сез шуңа күрә уйлап карасагыз, башка шуңа охшаган әйберләр таба аласыз безнең үзебезнең гырыф-гадәтләрдән һәм йолалардан. Икесе әйбер булган онытмаска кирәк. Һәм минем менә тагы бер әһәмиятле нәрсә бусы Казан ханлыгына бәйле тагы бер әйбергә сөйләп китәм сезгә. Билгеле менә Болгар җимерелгәннән соң һәм Алтын Урда формалашкач, монда бик зур дәүләт барлыкка килгән. Кай вакытта тарихи белем булган кешеләр Алтын Урданың нинди көчле һәм зур дәүләт булганын күз алдына китерә алмыйлар. Менә сезгә бер генә мисал китерәм. Мин күптән түгел генә сөйләштем үзебезнең археологларның башлыгы белән, археология институты директоры белән. Хәзерге вакытта Астрхан якларында 100-гә якын шәһәрнең, Алтын Урда шәһәрендә 100-гә якын шәһәрнең калдыгы билгеле. Һәм әгәр дә сез Астрхан тирәсендә аны йөреп чыксагыз, мин аяк белән йөреп чыктым анда, бүген дә ул шәһәрләр җир өстендә күренеп ята. Әле 17-нче, 18-нче гасырда алар күбрәк яхшырак күренгәннәр. Аны руслар кирпечләрен ташып битергәннәр соңыннан. Ну, калдыклары барысы да бар. Менә бу 100 шәһәр дигәч, ул булган шундый хәзерге термин белән атаган вакытта Иделнең түбән агымы гел шәһәрдән генә торган чынлыкта. Анда 2 километрдан 2 километр тагы бер шәһәр башына, тагы бер шәһәр башына.
Ягъни монда хәзерге тарих әйтсәң, урбанизация бик көчле булган. Һәм безнең менә бу Алтын Урда чорында бит җирле әдәбият үсте. Хәзрәт үзе дә күрде, әле генә бер китапны тәрҗемә иттеләр русчага. Анда калын ислам буенча китаплар язганнар. Менә без әле генә чыгардык. Каландарнамә дигән зур бер китап русчага тәрҗемә итеп. Ул 14нче гасырда Кырымда язылган суфичалыкка бәйле зур трактат. Шунда әдәбият әсәрләр башка да бар. Ул бит әдәбият булса өчен монда цивилизация булырга тиеш. Димәк, бу дәүләттә цивилизация көчле үскән булган. Аннан соң билгеле Алтын Урда чорында икътисад шул кадәр каты үскән булган. Монда инде теге акчадан тыш, хәтта векселләр белән сауда иткәннәр. Ягъни хәзерге заманда кулланган кайбер кораллар, финанс кораллары кулланылган. Һәм шәһәрдә билгеле булган башка цивилизация билгеләре дә. Менә Болгарга барып карасагыз, Болгарда күрә аласыз. Анда канализацион система булган. Чөнки шүлмәктән ясап, канализация ясаганнар. Мичне идән якмаганнар, тыштан якканнар. Чөнки мичнең җылысы идән буенча йөри торган булган һәм ип чарамасын өчен тышкы яктан якканнар. Бу Үзәк Азиядагы гадәт. Бу вакытта Европа шәһәрләрендә теге помойка суны шәһәрдә кешене башына ташлаганнар. Анда берни канализация булмаган. Шуңа күрә ул яктан Алтын Урда дәүләте бик алдынгы дәүләт булган. Менә шу Алтын Урда җимерелгәч, шушы дәүләтнең берникадәр мирасы күчә Казан ханлыгына. Башка ханлыкларда да була мирас. Казан ханлыгына Булгарның төп җире кергән сәбәпле монда мирас күчә шул килеш. Һәм шул мирас белән монда күчә ислам мирасы да. Менә сезгә әйткән теге исламны китерүчеләрнең нәселләре, сәйидләр нәселләре. Казан ханлыгында шул Алтын Урда чорыннан калган сәйидләрнең дәвамнары. Аларның шәҗәрәләре бар. Һәм шәҗәрәләрнең иң зурысы табылды Касыйм шәһәрендә, Шакуловлар семьясында. Яны үзем барып караганым бар. Ул шәҗәрә бүген дә исән. Анда шәҗәрәне хәр бастырдылар. Шәҗәрәдә карасагыз, анда язылган бер сәйидләр нәселеннән чыгучылар Кырым ханлыгында да булган, Болгар ягында да, һәм Кубань ягында да, Нугай уртасында, ягъни башка урында бер гаиләдән чыккан сәйидләрнең дәвамнары утырган. Менә бу безнең данлыклы соңгы Казан ханлыгының сәйиде, ул руслар Казаннан алганда сугышып үлә, Кол Шариф, ул шушы сәйидләрнең дәвамы, шул җипкә ташы. Алар барысы да бер нәселдән булганнар. Шуңа күрә Кырымда да бер нәселдән булгач, кирәк вакытта алар әгәр дә монда нәсел өзелсә, Кырымнан китереп куйганнар, Кырымда өзелсә, моннан китереп куя торган булганнар. Ул вакытта шуңа күрә мәдәният һәм үзара элемтәләр, багланышлар көчле булган. Менә мин сезгә ике кызык кына дәлил китерәм. Казан ханлыгы чорында 15нче гасырда, сез ишетеп беләсездер бәлки, Нурсултан дигән Казанда хан хатыны булган шәхес соңыннан Кырымга Миңлегәрәй дигән ханга кияүгә чыга. Һәм шуның исеменнән язылган бар документаль материал, Кырымнан хат язганнар Казанга. Без сездән алып тордык 2 китап, шуны кире кайтарып бирегез дип. Ягъни бу заманнарда хәтта бер-берсеннән китап алып, китап кире кайтару гадәтләре дә булган. Башка төрле усуллар белән элемтәләр ясаганнар. Мин үземнең бер документ күргәнем бар. Казаннан язганнар Кырымга хат, булай диелгән. Безгә тотып бирегез барс, 2 барс. Ул вакытта барысны өйрәтеп, аучы хайванга әйләндергәннәр. Кырымнан җавап сакланган шул вакытта килгән. Бу ел тотып булмады барысны, киләсе елга тырышырбыз дигән. Ягъни элемтәләр үзара көчле булган һәм менә ул тоже теге цивилизациянең билгесе. Анда хәзерге заманда андый гадәтләр булмаса да, урта гасыр өчен дә шундый элемтәләр бик әһәмиятле булган. Шуңа күрә Казан ханлыгын без теге Булгардан дәвам дип карыйбыз. Монда цивилизация булганын таныйбыз, әдәбият та булган монда, ләкин Казан ханлыгы изоляциядә яшәгән территория булмаган, башка ханлыклар белән элемтәләр булып торган. Бәлки сез укыгансыз да, бәлки юктыр. Татарларның бар бер дастаны Чора Батыр турында. Аның теге популяр варианты бар. Чора Батыр дастанын карасагыз, анда Чора Батыр дигән шәхес, ул реаль шәхес булган. Аның фамилиясе Нарыков, Казанда князь булган. Чора Батыр дастанында Чора Казанга килгәнче, башта Казакстанга бара, аннан соң Астраханьга,
аннан соң Касыймга кіріп чыга, аннан соң ана Казанга килә. Ягъни бу вакытта менә татарлар бер дәүләттән икенчесенә күчеп йөри алганнар һәм шулай булганда, шуңа күрә үзара элемтә барыбер сакланган. Шуңа күрә менә без кай вакытта арттырып җибәрәбез. Себер татарлары әйтә кай вакытта без башка халык ди. Кырымнар инде бигрәк тә без башка халык диләр, ләкин чынлыкта ул шул бер үк халык. Фақат тик теге җирле урында башка йогынтыларга дучар булган халык. Мәсәлән, Кырым татарларының 16-нчы гасырда язган хатларын карасагыз, ул хәзерге татар телендә бик якын. Ләкин күренә әкренләп Кырым татарларының телләре төрек тел йогынтысында төрекләшә барган. 17-нче гасырда көчәйгән төрекләрнең йогынтысы, 18-нче гасырда тагы да көчәйгән һәм хәзерге вакытта Кырым татарларының телләре инде төрек теленә бик якын әдәби телләре. Ләкин Кырым татарларының сөйләм телләрендә безнең телгә якын элементлар да бар. Шуңа күрә барысы да бер теге бөтенесе дә төрекләшеп беткән дип әйтеп булмый. Һәм Себердә дә шуның анда үзенең аерым процесслары булган. Шуңа күрә Себер татарларының телләре безнекеннән аерыла һәм шулай булырга тиеште. Шунлыкта зур булган милләтләрнең, аларның гореф-гадәтләре, җирле мәдәният, телдә аермалыклар була. Диалектлар анда, җирле сөйләшләр, ул гадәттә күренеш. Шуңа күрә мәсәлән, Пенза ягындагы мишәрләрнең кай вакытта мин килеп төшкәчә шунда аңламыйм дагы үзләренчә сөйләшәләр. Ләкин тора бара төшенәсең аны, чөнки ул шулык тел, аның әзрәк бар башка төрле мелодиясы бар, үзенә күрә аерым сүзләр бар, ләкин аның тамыры бар шулык сүз, шулык тел. Менә мин сезгә әйттем, 6 айга бардым. Шундыктан менә әгәр дә безнең яктан чыгып китсәм, 6 айга барганда әкренләп күрәсең, башта башка теленә күчә, шул бер үк түгел. Аннан соң Себер теле татар теленә күчә, аннан соң 6 айга күчә. Ләкин аның төп эштәлеге бар ук шул. Анда 70% сүзләр шул ук, ул әзгенә башкачарак әйтелергә мөмкин. Димәк, монда безнең яшәгән бабалар, алар теге киң яссылыкта яшәгәннәр. Тора бара башка халыкларга да әйләнгәннәр, ләкин теге борынгы уртак туганлык шул кире сакланган. Аның өчен менә әзрәк йөреп, күреп ишетергә генә кирәк, сөйләшләрне һәм мәдәниятны белергә кирәк. Соңгы сюжет дип әйтәм инде хәзер сораулар белән сорауларга җавап бирү соң. Тагы бер нәрсәне сезгә кыскача әйтеп бетергә уйлыйм мин. Безнең бит инде элекке заманнарда калганны сөйли башладым. Үзебезнең бәйрәмнәр һәм йолалар булган. Менә сезгә бер билгеле булган бәйрәм, ул Сабантуй бәйрәме. Ләкин иң кызыгы шунда, элекке вакытта мишәрләр Сабантуй бәйрәм итмәгәннәр. Аларның булган үз бәйрәмнәр системасы, ул Казан татарларының аерыла, ләкин ул барбер шундый бәйрәмнәр системасы. Ул һәрбер урында шундый нәрсә бар. Шуңа күрә мишәрләргә Сабантуй кергән соңрак, Совет чорында дисәм дөрес булар, кайбер урында бераз иртәрәк. Ләкин менә әле татарларда тагы бер бәйрәм булган, аның исеме җыен. Җыен бәйрәме ул гадәттә Сабантуйдан соң аерым хуҗалыкта яшәгән вакытта иген эшләре беткәч, пишәнгә төшкәнче булган. Ике арада шунда буш вакыт бар әзрәк. Менә ул җыен бәйрәмнәренә Казан якларында, Уфа якларында, анда авыллар бер-берсенә кунакка йөргәннәр. Һәм ул җыеннарның исемнәре бар. Мәсәлән, Казан артында булган Калатау җыены, шуңа охшаган башка исемнәр дә бик күп. Анда җыеннарга кай вакытта кунакка килә торган булган 40-60 авылдан бер-берсенә кунакка йөргәннәр. Ул менә элекке кабиләләр булган вакытта булган бәйрәмнең калдыгы. Чөнки бер кабилә вәкилләре күчмә торыш вакытында яз булганнан соң җәй башланыр алдыннан җәйләүгә чыкканнар. Шул җәйләүгә чыккан вакытта бөтен кабилә ру бер җиргә җыелган. Таралып киткәнче аннан соң шунда бәйрәм иткәннәр. Аннан соң күчмә тормыш булгач, төрле якка мал-торба чыгып киткәннәр. Менә татарларда сакланган Түләк һәм Сусылу дигән дастан бар, башкаларда да бар. Шул дастанны сез укып карагыз, ул басылган дастан. Әдәби вариантта бар. Шул дастанда тасвирлана бик шәһәр. Бик шәһәр шундыкта ул Биләр шәһәре, яисә Болгар. Болгар җире күз алдына тотыла. Шунда дастанның төп герой Түләк шунда килә һәм аннан соң язылган. Яз җиткәч, ул чыга торган булган хәзерге Башкортстанның Аслыкүл дигән бик зур күле бар. Анда Балкан тау дигән тау бар. Шул тау башына менеп, Түләк музыка коралларында уйнап утыра торган булган һәм анда язылган дастанда. Тегендә дала буенча бик күп мал-туар йөргән. Ягъни безнең бабалар әле 14нче гасырларда да ярым күчмә тормыш алып барганнар. Алар кыш көне салкын вакытта шәһәргә килгәннәр.
Маллар шунда шәһәр тирәсендә йөргәннәр, яз җитүгә шәһәрдән чыгып таралганнар җәйләүләргә. Кырым татарларында бу гадәт 16 гасырның уртасына кадәр барган. Хәзер Кырым татарларын онытканнар инде. Кырым татарлары җәй көне Кырымнан чыгып килә торган булганнар. Хәзерге Саратов якларына. Һәм анда менә Камил Аблязов инданың Саратов бае бәйрәмендә үткәрде. Шунда булган кайбер калалар турында сөйләшкән вакытта анда Кырым татарлары шунда килеп, җәй көне шунда вакыт үткәрүләре турында мәгълүматлар сакланган. Ягъни Кырым татарлары фақат тик 16 йөзнең урталарында гына утырак тормышка күчкәннәр дә, аннан соң алар бездән ераклашканнар. Әлек монда җәй көне килә торган булганнар. Һәм хәтта Кырым татарларының берләшә мин уйлыйм безнең хәзерге Тәтеш якларына килеп җиткәннәр, чөнки Кырым татарларындагы бер зур кабиләнең исеме Кыят кабиләсе. Менә безнең шул Тәтеш якларында Кыят дигән елга исеме дә бар. Шунда килгән кеше торган әйберләр. Бу нәрсәләрне мин сезгә тагы бер тапкыр кабатлап әйтәм. Менә ул теге бәйрәмнәр системасын күтәргәндә, тарихны күтәргәндә без шундай исәпләргә тиешбез. Безнең тарихның төрле яклары бар, һәм ул кайбер яклары аның теге бик борынгыдан килә торган, кайбер яклары яңарак. Менә Сабантуй дигән бәйрәмне мин сезгә әйттем инде. Элек Сабантуй булмаган Сибир татарларында да, Бишәрдә дә булмаган, хәзер бар. Ни өчен бар? Чөнки без 19 йөзнең урталарыннан бер милләт булып яшәп башлагач, милләтне оештыручы бәйрәмнәр кирәк була башлый. Ягъни халык күп җыелып анда бер-берен күреп, һәм шул вакытта безнең бабалар аңлый башлаганнар, менә бу бәйрәмнәрне күтәрү кирәклеген. Һәм Татарстан оешканнан соң 20 ел бит инде бу Татарстанда үткәрә башлар официаль Сабантуй бөтен республика өчен. Менә шул заманнан бери Татарстан татарның бердәнбер дәүләт буларак формалашкан автономиясе булса сәбәпле, шул бәйрәм соңыннан башкаларга да насыл сеңә башлый. Мин аны менә мондай чагыштыру китерәм сезгә. Бит барыбыз да шул шәк-шәк дигән ризыкны. Ләкин шунлыкта шәк-шәк элек булган фақат Казан татарларында гына, һәм ул туй ризыгы. Хәтта Казан татарларында шундай сөйләшү булган. Туй яхшы булган дип әйтү өчен сөйләшә торган булганнар. Шәк-шәгезне ясаганда ничә йомырка китте? 70 йомырка киткән булса, бик зур туй булган, шәк-шәк зур булып чыга бит инде. Менә Казан татарларыннан соңыннан бу ризык күчте бөтен татарга да. Менә бу Сабантуйда шулай хәзер башкаларга да күчте. Чөнки милли гырыф-гадәтләр алар яңалары да формалашып тора. Менә ишетеп беләсез инде хәзер теге федераль Сабантуйларда барлыкка килде, анда халык сездә йөрисез анда. Хәтта менә Болгарга йөри торган җыен, Болгар җыены. Ул шулай ук бит соңгы вакытта чыкканрак бәйрәм. Элек ул анда татарлар элек тә йөргәннәр, ләкин анда зур төркемнәр белән булып йөрмәгәннәр. Гадәттә минем Болгарда яшь вакытта булганым бар, анда әбиләр һәм бабайлар элек тә баралар иде. 50 кеше намаз укып утырган мөмкин, бик күп кеше җыелмыйлар иде. Хәзер бит инде менә бу масса күләм булып бару, ул яңа чорның яңа күренешләре. Ягъни без шушы Идел буйларында яшәгән татарлар һаман да бер тәлинкә тирәсендә әйләнергә тырышабыз. Һәм шуның бер элементы шушы менә бәйрәмнәр кулланып, гырыф-гадәтләр нигезендә үзебезне бер милләт итеп саклау усулы. Бәйберләр кирәк дип саныйм мин. Һәм менә инде соңгы сүз дип сезгә шуны әйтергә уйлыйм. Билгеле менә татар тарихы турында сөйләгәндә, безнең тарихның бик тирәннән килүен онытмаска кирәк. Аны мин әйттем инде 7 гасырдан башларга була дип әйттем сезгә. Ләкин 7 гасырда яшәгән төркиләрнең 5 гасырда яшәгәнлеге турында да мәгълүматлар бар. Бусын без раслый алабыз, һәм татарларның шунда булуын күрергә була. Әмма тагы безгә шуның белән бәйле башка әйберләрне онытырга кирәк түгел. Мәсәлән, барыгыз да беләсез, бар японнар һәм кореялылар, зур-зур халыклар, икесе тел белгечләре шуны расладылар. Япония һәм Кореяларның телләре төрки телләре белән тугандаш. Ягъни монда борынгы вакытта бу халыкларның бабалары яшәгәннәр каядыр төркиләр ягында. Һәм аны шулай икәнлеген раслап була шундыйда. Менә Татарстанда эшләгән галимнәрнең кайбер алдырда яздылар. Мәсәлән, Абрар Кәримуллин. Хәтта индеецлар телендә төрки сүзләр күп. Америка индеецлары. Америка индеецлары бит әйтәләр инде, моннан 10 мең яисә 15 мең ел элек Беринг аркылы теге якка күчкән
Сібірден көшкен түркімлер деп. Демек, индейецлар тілінде түрки сөздері болғаш, біздің бабаларының формулашуы бек бұрынғы заманға барып таша деген сөз. Ол яқтан қараған уақытта біз жер шарындағы бір халықтан да кем түгел бұрынғылық бойынша. Шуңа күрә біз көп дәулетлер тұтқан халық. Біздің бабалар империяларда тұтқандар, әйтек, мен сізге сөйледім, ол Монгол империясы һәм Алтын Орда, ол дүнияда ең зор дәулетлердің бірсі. Ең зор дәулет сенде болады. Теге Монгол империясы белән яшәгән вакытта ең зор дәулет булган. Аннан соң безнең бабалар узак кына заманнарда дәулет тотучы халык булып яшәгәннәр һәм ул традиция бездә һаванда бар. Шуңа күрә мен уйлыйм, бик тырышсалар да, төрле орыннарда Татарстанны бетерергә без булай тизенә бетмәбез дип уйлыйм. Теге татар халкы яшәгән вакытта, без Татарстанга терәк булган вакытта безнең Татарстаныбыз яшәр дип уйлыйм мин. Һәм инде соңгысы менә әгәр дә сезнең сорауларыгыз булса, төрле темаларга миңа сорау бирә аласыз. Мин хәзерге заман буенча сорауларга җавап бирә алам, борынгы заман буенча да рәхим итеп сорауларыгызны бирә аласыз. Беренче сорау, Дамир әфәнде. Менә безнең мәмлүкләр белән, Мисырда булган мәмлүкләр белән элемтәбез бәйләнешебез. Мәмлүкләрнең формалашуы ул шулай бәйле кыпчаклар белән. Ягъни кыпчаклар татарларның бер туганнары. Безнең формалашуда кыпчакларында катнашкан, чөнки татар теле кыпчак төркеменә керә. Безнең төп телебез, борынгыздан килгән телебез кыпчак теленә якын булган. Менә Алтын Орда чорында монголлар яулап алган вакытта бик күп кыпчаклар әсирлеккә эләгәләр. Алар монголларга каршылык күрсәтәләр, монголлар каршылык күрсәткән халыкларга бик каты сәясәт алып барганнар. Шуңа күрә алар кыпчакларның берсен кырып бетерәләр, берсен әсир итеп алалар һәм саталар, куллар итеп. Алар шул куллар итеп сатылгач, эләгәләр Мисырга, Египетка. Һәм берникадәр вакыттан соң алар анда күбәяләр. Күбәйгәннән соң властьны үз кулларына төшерү мөмкинлеге туа. Һәм шунда мәмлүкләрнең кыпчаклардан чыккан династия барлыкка килә, алар дәүләтне үз кулларына алалар. Һәм анда озак кына вакыт шунда яшиләр. Мен сезгә әйтә алам, минем тикшереп караганым бар. Алтын Ордадагы кабиләләрнең шактые, бигрәк тә кыпчаклар аркылы кергән кабиләләрнең алар Мисырда да булган. Мәсәлән, Туксуба дигән кабилә анда Мисырда билгеле, Алтын Орда сасында билгеле кабиләләр. Шуңа күрә ул безгә якын төркем. Алар инде соңына гарәпләр эченә кергәннәр, Мисыр гарәпләре эченә. Шуңа күрә без Мисыр гарәпләрен чит халык дип карый алмыйбыз. Алар безгә бер дәрәҗә тугандаш халык булып чыга. Мәмлүкләр аркылы. Аннары тагын Дамир әфәнде, менә Һиндстанда мәсәлән, менә Һиндстанның шул Заһириддин Бабур хакында, алар бит 5 асыр дәвамында Һиндстан белән ягъни идарә кылганнар һәм ислам динен безнең мәзһәбебезне шунда тараттылар. Ул әле Бабурлар заманынан алда ук Һиндстанда төркиләр булалар. Аның беренче төркиләрнең Һиндстанга үтеп керүе монголларның һөҗүм белән бәйле. Монголлар һөҗүм иткән вакытта Урта Азиядан берникадәр кыпчаклар, аларның төп исеме Кимак. Кыпчаклар көньякка качалар һәм шунда хәзерге Дели, Дәхли шәһәре янында барлыкка китерәләр солтанлык. Алар мөселман була һәм алар шул тирәдә ныгып урнашалар һәм монголларга каршылык күрсәтеп, монголларга бирмиләр ул территорияне. Монголлар анда үтеп керә алмыйлар. Аннан соң инде монда төркиләр булу сәбәпле, соңыннан да монда Урта Азиядан төркиләр үтеп керә. Мәсәлән, Абдурауф әйткән төркем Бабур турында кызыклы мәгълүматлар бар. Ул Урта Азияда яшәгән һәм Тимуридлар белән бәйле. Бабурның тарихтан билгеле, ул Казан ханлыгына җибәрә бер оркестр. Бер төркем оркестр Бабур. Ләкин аннан соң анда төньяктан башта төркемнәр үтеп кергәч, Бабур китергә мәҗбүр була һәм ул Һиндстанга үтеп керә, Төньяк Һиндстанга. Анда дәүләт төзи. Ул тарихка кереп калды, бик моголлар дәүләте дип. Ләкин шундый төркиләр дәүләте булган. Һәм ул 17нче гасырга кадәр яши анда. Англичаннар анда килеп ураша башлаганчы. Һәм менә анда бик гүзәл алардан калган мөселман һәйкәлләре, анда шул моголлардан безнең белән тугандаш төркиләрнең салган һәйкәлләре. Шуңа күрә юкка гына Һиндстанда ислам хәзердә
теге урнашкан диннарның берсе түгел, электән урнашкан. Ну, күбесе Пакистанга бүленеп чыкты биргән, ләкин барыбер Һиндстан үзендә мөселманнар бар. Ул шул заманнан калган мөселманнар. Алар шуңа күрә берникадәр дәрәҗәдә безгә тугандаш халык дип карарга була ул өлешен аларның. Алар бигрәк хәзер Һиндстанлылар телендә сөйләшәләр, ләкин каннарында безнең бабаларның каннары бар. Әйе, билгеле менә шушы Yok, şuşa Babурlar zamanından kalgan neslinin dizilgen heykeli. Ol şuna göre Orta Aziyada heykellerge oxşagan çınlıqda ihtiyalara qarasan görünə ol. Әйе. Anları mənə Avliya Çələbi efendi məşhur məlum siyahatçı yaza öz kitabında mənə Ertuğrul Gazi haqqında Ertuğrul Gazi'nin türbəsini, yəni mövzəliyin bir küp Tatarlar ziyarət edilir. Həm ol soradığın üçün, o da bizden kardeşimiz, tuğanımız. Həm ol kitabında yaza, anın atası Süleyman Şah, o Çingizhan nəslindən bulğan, həm Qayı kabiləsi, Bürungu Kadimi Tatar kabiləsi. Ən iyisi, Söyüklü Peyğəmbərimiz Aleyhisselam'ın Fatıma nəslindən, Səyidlərdən idi, deyib şıla yazır. İnan tağın bir çıqanaqda ətilgən, mən unuttum indi alimdən çıqanağında. Мен моны раслайм, чөнки менә Төркиягә үз вакытында нигез салган Госманлылар дәүләтен нигез салучы Госманның кабилә исән биргән. Османская империя руслары. Османская империя нигез салучы Госманның аның кабиләсе Кай кабиләсе. Кай кабиләсе, да. Менә Кай кабиләсен сез әгәр дә бездә исеме кая саклаган дип карасагыз, ихтибар итәсез, Кайбыш исеменә. Кайбыш дигән исемнең төбендә шул Кай кабиләсенең исеме. Кай биш дигән сүз, бише, ул туганлык, шушы кабиләнең кешеләре дигән сүз. Һәм Кай дигән кабилә Кыпчак кабиләсе. Кыпчак кабиләсе. Монголлар һөҗүм иткән вакытта Кай кабиләсе берләшеп китә Урта Азиягә һәм шунда соңыннан күтәрелеп, Госман дәүләтен төзүчеләр Кыпчаклар шундукта. Алар соңыннан анда теге элегрәк булган угызлар белән кушылып угызлашканнар, ләкин баштагы бабалары аларның Кыпчак булган. Шуңа күрә Әүлия Чelebi Осман турында әйтә. Ул татар иде, ди. Ул Кыпчак дигән сүз. Шуңа күрә безнең җепләр ул якка тарта шундукта. Менә Хабибулла Ишан Хансеваровның да язылган нәселендә Кыпчаки дип яза. Аны Ризаэддин бин Фахреддин Асар китабында. Аннан тагы нәрсә бар? Kökten Türkiye'ne Putin Bülegi Teşemiyevka Tartar'ın kitabını kartanı. Haritanı kartanı. Koratın nişe bana Tartar'ydı bu tabanlar Mongolya'da Türkiye'de. Nişe Mongollar kelgenler o vakitte kaybolgan içi gerek bana anlarken Tatar Mongollar nasıl? Менә бу мәсьәлә бик озын, шуңа күрә аны бүген нәсиһәт бетереп булмас. Мен кыскача гына әйтәм сезгә. Ул чынлыкта без монголлар дип йөрткән гаскәр ул бу якта бер генә тапкыр була чынлыкта, бу якларга килеп җитә. Ул менә 1236 елларда, 35 елларда Булгарды алып, русларны алып, аннан соң тегендә Көнбатыш Европачыкларына барып җиткән гаскәр, бик көчле гаскәр, анда монголлар күп булганнар. Әмма шундыкта монголларның күбесе кире кайтып китә. Менә Джуши Шыңгыз ханның өлкән улы. Ул башта катнаша Алтайны яулап алуда. Һәм аннан соң аның кулына күчә Алтай янындагы җирләр. Ул безнең татарлар, татар кабиләләренең төп җирләре шунда булган. Шуңа күрә Джушиның үз гаскәрендә татарлар күп булган. Менә алар соңыннан Алтын Урдада монголларга караганда күбрәк саны булып чыкканнар. Шуннан калган аны европалылар белгәннәр. Шуңа күрә алар татар дигән исемне кушканнар. Шул төркемнәр исеменнән чыккан. Монгол дигән исем менә бу Алтын Урдага карата бик сирәк кулланыла. Хәлбуки анда теге иң югары элитада монголлар булса да, хан янында кешеләр монгол булганнар, ләкин төп халык армия торган татарлардан. Төрки һәм татарлардан. Биттеме сорауларыгыз? Аннары менә символ бу Российская империяның бар бит ике башлы кош, ничек әтер бөркөт. Менә Османлыларда да, мәсәлән, ул Osmanlılardan şul Anadolu җирләрендә, Anatolia җирләрендә яшәгән, мәсәлән, Selçuklularda da һәм безнең тәңкәләрдә дә шундый аләмәт бар, шундый символ.
Бездәге тәңкәләрдәге Алтын Урда чорындагы тәңкә турында сүз бара. Алтын Урда чорындагы акчаларда Үзбәк хан вакытында, ягъни 14 гасырда, аның улы Җанибек хан вакытында Алтын Урда акчаларына ике башлы бөркет ясалган. Һәм ул бердә юкка түгел. Мин тикшереп караганым бар улай берне. Ул чынлыкта Шыңгыз хан кабиләсенең кабилә кышы булган. Ул кышның исеме Шыңгар. Ул Алтайда һәм теге Казакстан якларында хәзердә баранды кыш. Ул бик тиз оча торган бөркет. Һәм татар чыганакларында аны әйтәләр кара кыш дип кай вакытта. Ике башлы кара кыш, ул ике башлы булган, чөнки Шыңгыз хан нәселе империя башына күтәрелгәч, алар аны ул кышны әзрәк үстергәннәр, символ буларак. Шуңа күрә менә Идегәй дастан алып уксагыз, анда сез бер урында табарсыз. Шундый акчага суга торган кыш турында сүз бар анда. Шуңа күрә ул русларга Византиядан кирмәгән, ул Алтын Урда мирасы буларак кергән русның гербында ул татар кышы. Һәм элекке иске рус гербында 17 гасырдагы гербларда ул кышның башында 3 таж булган. Аның бер тажы Казан ханлыгы, икенче Сибир ханлыгы, өченчесе Астрахан ханлыгы булган. Три короны. Соңыннан гына алар алмаштырганнар император коронасына, хәзер анда император коронасы берәү генә. Ул Россия империясе ешкач кына. Элеккеге ниләрдә, рәсемнәрдә, гербларда һәм тасвирламада аны туп-тугры язганнар. Венец царства Казанского, царства Сибирского, царства Астраханского дип. Шуңа күрә аның кышы да, тажы да безнеке. Болгарын җимерүдә кем күбрәк тырышкан икән? Монголлар вакытында булды микән, әллә менә бу Аксак Тимер вакытында? Ну, татарларның тарихи хәтерләрендә Аксак Тимер дип язылган. Күбрәк бездә шулай Аксак Тимер бик начар шәхес буларак тасвирлана. Һәм ул чынлап та мин уйлыйм бик нык җимергән. Ләкин Аксак Тимернең бу якка үтеп керүе ул Алтын Урдада булган вакыйгалар белән бәйле. Һәм Аксак Тимер бер вакытта да үтеп керә алмас иде, әгәр дә шул заманнарда Аксак Тимер килгәнче бу якларда кара чума булмаса, чума вакытында бик күп халык кырылып, пандемия чума бик каты булган ул нәрсә. Аны хәлемдә безнең тарих институтында бер галим хезмәтен битерде, китабын тикшерәбез тиздән. Кара чумадан соң бик каты җимерүләр була. Шуннан соң Аксак Тимер үтеп керә. А күпме процентном отношении билгелеме? Ну, мәсәлән, Кырым ярымутравында билгеле, Кырым ярымутравында 40% халык үлә. 40%. Ну, Европада бик каты кырыла халык шул вакытта билгеле ул. Бөтен Европага барып җиткән. Ул чума авырту әле һаманда бетмәгән. Ул теге кимерүче җанварларда, күчләрдә ул һаманда бар. Шуңа күрә аны контрольләп торырга кирәк. Ул начар әйбер. Ул элек килә торган булган сәүдә юллары белән ул авыру. Теге Шамбаладан килде да? Ирактан да, Үзәк Азиядан чыга торган булган әйе. Аннан соң менә безнең тирәдә бигрәк тә күп чуаш авыллар инде тирәдә анда бер 60%-ка якын инде. Алар каян чыкканнар? Ну, чуашларның берләше бит Булгардан килә торган халык, берләше шуның белән бәйле. Шуңа күрә бирәттә көньяктагы чуашлар безнең белән тугандаш. Ул антропология буенча да күренә, сүзләрдә дә күренә. Теге төньяк чуашлары марилар белән катнашалар, башка төрлерәк, көньяктагы чуашлар безгә якынрак. Менә мукшылар бу. Ну, дөресчә әйткәндә, мукшылар, алар бит инде теге мардываның ике төре бар, берсе мукша, берсе эрҗә. Ну, мукшылар, алар антропология ягыннан да, тел ягыннан да алар төркиләрнең йогынтысында яшәгән мардывалар. Мин уйлыйм, Мишәр белән мукша арасында катнашуда булгандыр дип. Чөнки Мишәрләр куласында мукшыларның шактый өлеше булган. Халык буйсынып торган, татар князьләренә, сезнең якта, Пенза якларында яшәгән татар князьләренә. Шуңа күрә ул канда калгандыр дип уйлыйм. Ләкин мукшылар алар борынгы халык һәм бәлки алар фин-угор катламыннан башка төркемнәрдә киткәннәр үзләренең составларына. Анда бит элек Буртас дигән төркемдә булган, ул эреп юкка чыккан, ул бәлки. Буртас. Ну, ул төркиләрнең берләше Болгар белән бәйле төркем булган. Исемнәре генә башка төрле. Аннан соң күптә сорау биргәндә Звезда Поварда мәкалә бар иде. 1-2 ел элек анда әйтелгән иде. Россиядә комиссия төзегәннәр икән бәйнәләрдән инде. Һәм шул комиссия тикшергән менә бик налогы ягыннан. Анда әйтелгән иде, бүгенге көндә рус халкы барлыгы 2
Prasinkan indi, iki prasinkan ayrıla iken uğra filmler. Русларның төп нигезендә фин-угар халыклары ята. Ул кан ягыннан генетик шуны күрсәтә. Славян каны бар, дәмәк күп түгел. Yaxşı, big zor rahmet. Hadi bizdeki namaz vakti ciddi. Yani. Cenab-ı eğer demek ki bolsa bizning Mescid Aksakalar Şurası barlıkka kelgende biz işi başladık. Ben şu Aksakalar Şurasını sizge kichkinagina bilet. Rahmat. Yarar. Yaxşı, hay bizdeki big zor rahmet etəbiz, rahmetlerimizni bildirəbiz. Big ki faydalı bilim aldık çünkü kitaplarını okuyup anlamamında var, türlü yazıcılar var. Alim kişinin O vaxtdan silə avır indi o. alim kişinin buluğu küp nərsəni açıqlayır inşallah. Hazır bizdeki namaz vaktimiz. Demir Efendi'ye